29 августта Казанның Акбарс көрәшчеләр сарайында Манзара җәйге музыкаль спорт премиясе тапшырыла. Татар информ агентлыгында узган матбугат конференциясендә оештыручылар аны спорт белән шоу кушылган көчле тамаша дип игълан итте. Матбугат очрашуында театраль Сабантуйда батыр асты калган Илфак Хафизов та катнашты. Ул да бил алышырга җыена. Манзара проектының җитәкчесе Айдар Шаймарданов белдерүенчә, тамашада Раил Нургалиев, Муса Галләмов, Радик Сәләхов, Раил Сәләхетдинов кебек данлыклы көрәшчеләр бил сынашса, сәхнәдә Салават Фәтхетдинов, Филус Кахиров, Раяз Фасихов кебек артистлар чыгыш ясауы көтелә. Көрәш 2 үлчәм категориясендә 85 һәм 110 килограммга кадәр була. Келәмгә чыгарга 19 яшы тулган һәм спортта разряды булган егетләр чакырыла. Безнең Манзара проекты ул 2015 елда барлыкка килде. Барлыкка килүнең асылы ул җырчыларны, артистларны яңа гына сәхнәгә басып килүче шушы тамашачыга тәкъдим итү нигезе иде. Чөнки безнең телевизорларда яисә зур сәхнәләрдә танылган артистларыбыз катнаша. Ә менә үзешчән артист белән профессиональ артист арасында менә шушы бер күпер юк иде безнең. Шуңа күрә Манзара барлыкка килде яшь артистларны сәхнәгә бастыру максатыннан. Спорт юнәлешендә мин үзем спортчы буларак, аны спорт юнәлешендә куәтләргә тырыштым. Шуңа күрә инде безнең төп милләтебезнең, халкыбызның аслы булган көрәшне кертеп җибәрдек Манзара премиясе итеп. Монда да юк бар егетләр түгел, монда иң көчле егетләр генә катнаша. Бу безнең чираттагы республика ярышында, чемпионат Россиядә түгел. Анда инде җыйнап килеп булмый, монда без үзебез сайлап алабыз. Иң көчле үзләрен тамашачыга тәкъдим иткән, тамашачы мәхәббәтен юлаган спортчыларны һәм алар көрәшәләр инде Билбауга, алтын Билбауга.